Менә Галия Шарафутдинова безнең математикадан менә уйлап карады. Үзебезнең татар кызы математикадан дөнья күләм олимпиада җиңеп 42 балдан 42 балны җыйды. 42 мөмкинлектән 42 балны җыйды. Бу бит безнең сөенеш, мин аңа шалтыраттым. Шундый ничек дип әйтим инде, сабыр, шундый тыйнак кына, бер ниндидәген шешереп тормый торган безнең үзебезнең татар кызыбыз, бик сөенәбез, шатланабыз. Бу зур шатлык. Кичәгесе менә Никита Перов 10 классны бетергән егет, без аңа әле 1 июльдә генә ел укучысы дигән титул биргән идек. Чөнки ул аңа лаек иде. Беренчедән ел укучысы дигән титулны яңадан бер аклады, безнең анда шигебез юк иде. Икенчедән ул менә шушы химиядан алып кайтты, алтын медаль. Уйлап карагыз. Менә шушы көнгә 2 безнең егет һәм кызыбыз республикага дан шөһрәт алып кайттылар. Аларның киләчәге яхшы булсын. Бәлки алар кайда китерләр. Мин алар белән аңлап сөйләшмәдем. Бәлки укып кайтырлар. Кайда читкә чыгып әзрәк кенә үзләрен күрсәтеп алырлар. Ләкин аларның тормышы безнең республика белән бәйле булса, язмышлары бәхетле булса, өйләнеп, кияүгә чыгып, балалар үстереп, ягында тагын акыллы шушындый химия, математика фәненнән җиңүчеләр алып кайтырга әзер булучы балалар үстерсәләр, менә бу безнең яхшы булыр иде. Бу безнең алтын фондыбыз.
кысмы менә нәтиҗәне ясарга була, без аны бүген ясадык. Дөресен әйткәндә, әле мин бу нәтиҗәләр белән канәгать түгел. Ни өчен канәгать түгел? Безнең менә эш бала чыгып китте дип әйтгәндә, без аларны чыгарырга мәҗбүр булдык әйтгәндә биргән урыннардан. Әгәр дә бөтен бала биргән булса, бөтенесе канәгать булган булса, аннан соң ул вакытта без дә канәгать булыр идек. Болай үзебезнең нәтиҗәләргә куанып кына утырып булмый, алар безнең начар түгел, алар безнең яхшы. Әмма ләкин арттан яшьләр була иде. Һәм кайбер районнарда бу кимчелекләрне бетереп була иде. Менә мин бүген районнан әйтеп чыкмадым. Нәтиҗәләрне күрсәттек. Ул районнардагы безнең җитәкчеләребез, укытучыларыбыз, мәктәп җитәкчеләре алар башта яхшы беләләр үзләренең кимчелекләрен. Икенче елга аны кабатларга тиеш түгелләр. Менә шуңа күрә мин канәгать түгел монысы белән. Гомумән алганда балалар өчен бер шарт тудырдык. Мин дөрес әйткәндә тагын да курыккан идем. Быел бигрәк күп булыр дип безнең бит менә бу теге не куйдык, шаккатыш куйдык дигән шалтыратулар булды. Һәрберсе алдыннан без иртәнге таңнан 7дән инде бу пунктларга барып, тикшереп чыгып, карап, һәрберсе белән эш алып бардык. Аллага шөкер, бернинди андый шыбылар булмады. Башта исән сау, әти-әниләр исән сау, балалар исән сау. Менә шунысы безнең өчен. Без бит һәрбер әйтегендә удаление менә аудиториядан чыккан бала өчен борчылабыз. Гел әйтеп торабыз. Менә бу балаларны зинһар читкә җибәрмәгез, карагыз. Бер нәрсә эшләмәсеннәр үзләре белән дип. Бу безнең өчен бик зур фаҗига булыр иде. Шуңа күрә бер яктан без әзрәк канәгать, икенче яктан әле шаккатырлык без инде бөтен нәрсәгә ирештек, башта яхшы дип әйтә алмыйм, чөнки эшлисе эшләр әле бик хисап күп.